Шоллыдағы Жәмиғ мәчеті түзілішінде эшләр тоткарланып тұрған иде. Быйылғы җәйдә биредә кабат эш жанланды. Түзүчеләр кыска вакыт эчендә 4 катны төзеп бетергәннәр. Тиздән изге йортның соңгы 5-нче катын салуга, манарасын коруга тотыначаклар. Түзелешнең барышы белән Шоллыдагы коллегаларыбыз да кызыксынды. Төзелеш мәйданчыгында хәзер бөтен көч үзәк блокны төзү эшенә юнәлтелгән. Анда киләчәктә мәчетнең төп намаз залы урнашачак. Җәмигъ мәчете көнләп түгел сәгатьләп үсә. Аның 4 каты салынган инде. Әлегә краннар бу биеклектә эшли ала. Әмма тиздән куәтлерәк кран кирәк була. Объектны вакытында төзеп бетергә кирәк. Мы с августа месяца выполнили все опалубочные работы по 4-му этажу. Без август айыннан бирле 4-нче кат буенча барлык эшләрне дә башкардык. Киләсе якшәмбе көнне бетонлаштыру көтелә. 4-нче катта монолит конструкцияләрен урнаштырып бетерәбез. Иң мөһиме салкыннарга кадәр 5-нче соңгы катны ябып бетергә кирәк. Стеналарны октябрь ахырына кадәр өеп бетерү бурычын куйганнар. Шуннан соң манара төзүгә керешәләр. Төзүчеләр үзләре дә эшне тиз башкаруларына сөенгәннәр. Мәчетнең соңгы катын төзеп, түбәсен япкач бераз тынычланырга да була. Эшке эшләрне кышында дәвам итеп булачак. Моннан тыш электрга тоташтыру өчен үткәргечләр әзерләнгән инде. Шәһәр халкы киләсе елда ук мәчет манарасының калкып чыгуын күрә алачак. Ания Гыйбадуллина, Любовь Захарова, Роман Гейтман, Татарстан яңалыклары, Чаллы.